Татарстанда барлығы 18 меңнен артық укучы бердәм дәүләт имтиханы бирергә җыена. Беренче имтихан быел 31 майда башлана. Шушы көннәрдә республика мәктәпләрендә соңгы кыңгырау бәйрәме үтте. 120 елга якын тарихы булган Алёшкин Саплык мәктәбендә соңгы кыңгырау чыңлавын хәбәрчебез Мөршидә Җиһан ишетеп кайтты. Шүпрәле районының Алёшкин Саплык авылында бүген зур тантана 9 һәм 11 сыйныф укучыларының чыгарылыш кичәсе. Мәктәп тарихында беренче тапкыр бүген 5-ле билгеләренә генә тамамлаучыларга Роберт Ильязов исемендәге стипендия тапшырыла. Роберт Ильязов үзе дә әлеге мәктәптә белем алган. Барлык фәннәрне дә чуаш телендә укыдым, ләкин әлеге мәктәптә алган белемем киләчәктә Татарстан Республикасы Фәннәр Академиясенең әгъза корреспонденты, биология фәннәре докторы, профессор булырга комачауламады. Телләр өйрәнегез, күпме тел белсәң, шул кадәр яхшырак дип искәртте галим. Безнең менә хәзер 46% безнең институтның радиология галимнәре, алар миним стипендия аркылы узганнар. И шундый менә модель нитеп менә уйлап карадым да, менә үземнең туган авылымда укыган мәктәпнең нинде шундый проектны җибәреп эшләтеп җибәрергә исәп бар. Шәхси стипендия бирелү әле беренче генә булса да, мәктәпнең ел сайын инде гадәткә кергән гамәлләре дә бар. Ученику 3 класса Филиппову Матвею. Тантаналы линейкада ел нәтиҗәләре буенча алдынгы укучылар билгеләп үтелде. Район һәм җирле хакимият мәктәп коллективын котлап бүләкләр тапшырды. Ивановой Зинаиде Федоровне комплект ученических парт. Һәр укытучыга шигырь һәм чәчәкләр аша олы рәхмәтен җиткерде укучылар. Ә яннарында әниләре сыман борчылып һәм сөенеп торучы сыйныф җитәкчесе. Бу сыйныфны 5 класстан алган идем. Малайлар да бар иде. Барысы бергә 13 иделәр. 9 класс сыйныфны битергәч, малайлар барда китте, кызлар гына калды, 5 кыз калды. Әле кайчан гына шушы сукмактан мәктәп урамында урнашкан мәктәпкә беренче сыйныфка килгәннәр иде. Кушкулай пиде юратады. Мәктәбемне бик яратам. Бүген минем өчен күңелле дә, бераз күңелсез дә көн. Күңелле, чөнки мөстәкыйль тормышка аяк басабыз. Күңелсез, чөнки мәктәп еллары тәмамланды. Укытучыларга бик зур рәхмәт. Я очень счастлива. 11 ел буе шушы мәктәптә укуым белән үземне бәхетле саныйм. Минем янымда гел ягымлы, кайгыртучан укытучылар булды. Мин аларга белем биргәннәре, һәр вакыт ярдәм иткәннәре өчен бик рәхмәтлемен. Тормыш юлында һәр кем әлеге онытылмаслык булып истә кала торган мизгелләрне кичерә. Шуңа теләкләр дә күңел түреннән чыга. Бу мәктәбендә безнең шуннан да алдынгылар мәктәбендә тора. Чөнки инде ЕГЭ ягыннан да, экзаменнар ягыннан да, монда гөл бишлегә укучы отличниклар ягыннан да, ул беренчелектән дә. Һәм дә менә мин әйтеп китәм, менә ул безнең бу мәктәптән бик кенә күпкә бик шактый шәхесләр чыккан. Һәм әле киләчәктәдән дә менә без шанып калабыз бу стипендиялардан соң. Тагын да яхшырак укучылар саны күбәер. Киләчәге өметле Алёшкин Саплык мәктәбендә белем алучыларның, алар бит СССРның авиация промышленности министры, 2 тапкыр социалистик хезмәт герое генерал-полковник инженер Петр Дементьев якташлары. Әлеге мәктәп аның әтисе Василий Дементьев исемен йөртә. Ә ул мәктәпнең беренче укытучысы булган фидакар шәхес. Алар хөрмәтенә биредә музейда ачылган хезмәт батырлыгы дәресләре анда уза дип сөйләде мәктәп директоры. Музейларыбыз бар, спорт белән шөгыльләнәләр. Менә 11 класс кызыбыз быел бетерә, Карусевалия быел Джошка красавица конкурсында республика күләмендә җиңде, беренче урын алды. Кизгә октябрь айында Мәскәүдә булачак, Россия күләмендәге конкурста катнашачак. Олимпиадаларда укучыларыбыз катнашалар, урыннары бар. Соңгы кыңгырау ул көнне соңгы мәртәбә чыңласа да, мәктәпне тәмамлаучы 5 укучы өчен олы юлга чакырган беренче кыңгырау. Мөршидә Җиһан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары, Шүпрәле районыннан.